Елдан-ел Сабан туйының мәйданы киңрәк, ә чаралар кызыграк һәм күңеллерәк үтә. 2018 ел Сабан туйда питрәчләрне кояшлы болытсыз һава торышы белән сөендерде. Мәйданга шактый күп халык җыелган иде. Бар яктан иҗат коллективларының җырлары яңгырады. Безнең шундый күңелле Сабан туен без кунаклар каршы алырга торабыз. Безнең бу гадәт елда шулай кабатлана инде. Без үзебезнең уже туганнашып биткән Пензадан килгән кунакларыбызны каршы алырга торабыз. Үзебезгә бик дәрәҗәле килгән кунаклар белән шулай матур гына Сабан туй уздырырга җыелдык. Мәйданга керүчеләр шундук бәйрәм атмосферасына чумды. Кемдер мастер-классларда катнашса, икенчеләр милли киемнәр кигән курчаклар күргәзмәсе белән танышты. Төрле уеннарда сынап карый алдылар. Я бию киенә биюдә башладылар. Халык биюләре район башлыгын һәм республикадан килгән кунакларны да битараф калдырмады. Бәйрәмнең төп геройлары әлбәттә авыл хуҗалыгы алдынгылары. 2018 ел Сабан туе байрагын Кыр батыры Павел Андриянов күтәрде. Ул алдынгы механизатор, 17 еллык тәҗрибә белән быел язгы кыр эшләре вакытында иң әйбәт хезмәт күрсәткечләрен күрсәткән. Уңышлары өчен акчалата премия һәм тәкә белән бүләкләнде. Лаеклы бүләкләр белән төрле хуҗалыкларның механизаторлары, сыер савучылары, җитәкчеләр һәм башка белгечләре дә бүләкләнде. Ат чабышлары да популяр тамаша булып санала. Буыннан буынга күчеп килүче йолалар ул. Башка традицион уеннар кебек, чүлмәк вату, аркан тарту, гер күтәрү һәм башка бәйгеләрдә актив катнаштылар питрәчлеләр. Молодцы, бик матур уздыралар. Бу уеннарда һәр вакыт катнашырга тырышабыз, җиңәргә дә тырышабыз. Рәхмәт бик зур. Шул вакытта мәйдан уртасында көрәшчеләр биле алышты. Ә төп сәхнәдә Казаннан килгән татар эстрадасы йолдызларының концертлары барды. Праздник очень удался. Очень много, во-первых, детей. Очень красивые костюмы, да, посмотрите. И вот это вот сыграло прям на полные 100, да. Пусть этот праздник удастся до конца. Всем радости, удачи и веселья.